Төркия башкаласы Әнкарада 13 сәгать исәнмесез, мөхтәрәм тыңлаучылар. Бүген 2026 елның 8 август шимбә көне. Сез турыдан-туры эфирда Төркия Аваз радиосының татар телендәге тапшыруларын тыңлыйсыз. Тапшыруыбызның бүгенге чыгарылышында соңгы хәбәрләрдән соң Газзе ашлык шартларында ныклык, ихтыяр кеше һәм кешелеклелек программасы белән фәннәр докторы Йосыф Алтынышев әзерләгән ныгайча нәсихәтләр язмасын тәкъдим итәрбез. Соңгы хәбәрләр белән башлыйбыз. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоганның Сугуд Гарәбстанына бер көнлек эш сәфәре вакытында Төркия, Сугуд Гарәбстаны һәм Пакистан арасындагы төбәк куркынычсызлыгы архитектурасын үзгәртәчәк тарихи Мәккә уртак саклану килешүенә кул куелды. Төбәк милеге принципына нигезләнгән озак вакытлы дипломатик тырышлыклар нәтиҗәсе булган килешү өч илнең саклану мөмкинлекләрен берләштерүне һәм глобаль тынычлыкка өлеш кертүне максат итеп куя. Мәгълүмат язмасында әйтелгәнчә, килешүнең иң мөһим пунктларының берсе коллектив тоткарлауны көчәйтү. Берләшкән Милләтләр Оешмасы нигезнәмәсенең 51-нче маддәсендә билгеләнгән үз-үзеңне яклау хокукына нигезләнеп, килешүне имзалаган өч дәүләтнең берсенә кораллы һөҗүм, барысына да һөҗүм буларак саналачак. Пакистан премьер-министры Шәриф социаль медиа аккаунтында Төркия, Сугуд Гарәбстаны һәм Пакистан арасында имзаланган уртак саклану килешүе турында белдерү ясады. Төркия илбашы Рәҗәп Тайип Эрдоган һәм Сугуд Гарәбстаны тәхет варисы Бин Сәлман белән Мәккә уртак саклану килешүенә кул кую белән горурлануын белдергән Шахбаз Шәриф, өч тугандаш илне иман, дуслык, тынычлык һәм куркынычсызлык мәсьәләләрендә уртак катгыйлык берләштерүен ассызыклады. Шәриф бу тарихи килешүнең киләчәк буыннар өчен тынычлык калканы булып калуын һәм өч тугандаш илгә генә түгел, бөтен мөселман өммәтенә дә муллык, тынычлык китерүен телим диде. Ислам хезмәттәшлек оешмасы җомга көнне Сугуд Гарәбстаны, Төркия һәм Пакистан арасында Мәккә уртак саклану килешүенә кул куюны хуплады. Оешма гомумсар катибы Хусейн Ибраһим Таха килешүне югары бәяләде. Ул килешүне өч илнең региональ һәм халыкара хезмәттәшлекне ныгытуга омтылышын чагылдырган мөһим стратегик адым дип атады. Таха килешүнең төбәктә һәм бөтен ислам дөньясында куркынычсызлык һәм тотрыклыкны яклауда төп терәк булуын белдерде. Гомумсар катиб өч илнең бу килешүгә кул куюга китергән тырышлыкларын һәм лидерлыгын да югары бәяләде. Аны тарихи килешү дип атады. Ул әлеге килешүнең төбәктә һәм киңрәк халыкара җәмәгатьчелектә тынычлыкка һәм муллыкка өлеш кертүенә өмет белдерде. Русия һөҗүмнәре нәтиҗәсендә Украина башкаласы Киевның төньяк көнчыгышындагы районында 3 кешенең исәптән бер баланың һәлак булуы белдерелде. Шимбә көнне төбәк хәрби вәкаләтлесе җиткергәнчә, Киевка баллистик ракеталар якынлашу турында кисәтү ясалды. Мәскәү соңгы айларда Украина башкаласына һөҗүмнәрен зур күләмдә арттырды. Гадәттә кыска вакытлы баскыннар барышында туктатуы кыен булган баллистик ракеталардан атышлар башкарыла. Киевның төньяк көнчыгышындагы Бровари районына ясалган һөҗүмнәрдә 3 кеше шул исәптән бер бала һәлак булган, 3 кеше яраланган. Бу хакта төбәк хәрби идарәсе җитәкчесе Тимур Ткаченко Telegram аккаунтында язды. Ул һөҗүмнәр нәтиҗәсендә төшкән калдыкларның иләргә һәм машиналарга зыян китерүен, шулай ук торак булмаган бер бинада янгын чыгуына сәбәп булуын белдерде. Украина гадәттән тыш хәлләр хезмәте ялкыннар эчендәге җимерелгән бина рәсемнәрен уртаклашып, Пухивка авылындагы һөҗүмнең 2 катлы бер өйне һәм 2 машинаны юк итүен, шулай ук бер саклагычта янгын чыгаруын белдерде. Киев хәрби идарәсе Телеграмда шәһәрдә төнге һөҗүмнәр вакытында 4 кешенең яралануын хәбәр итте. Австралиянең Виктория штатында кош гриппының H5N1 штаммы белән авыручылар саны арту сәбәпле йорт кош-кортларын ябылуы урыннарда тоту турында карар кабул ителде. Программа Мельбурн метрополитен районында, яр буендагы төбәкләрдә һәм кайбер күрше районнарда 50 яки аннан да күбрәк кош-корт асраучы шәхесләргә кагылачак һәм башта 14 көн дәвам итәчәк. Җирле түрә Микаэл Сеттл бу чара йорткышларның кыргый хайваннар белән бәйләнешкә керүен булдырмас өчен күрелүен һәм хөкүмәтнең бу саклык чарасы авыруның таралуын булдырмас дип өметләнүен белдерде. Австралиянең баш ветеринары Бет Коксон Виктория штатында Teslardan соң 20 яңа авыру очрагы ачыклануын хәбәр итте. Шуның белән Австралиядә расланган очракларның гомуми саны 175-кә җитте. Австралиядә кош гриппы вирусының H5N1 штаммы китереп чыгарган беренче шикле очрак 19 июньдә ачыкланды, 29 июньдә авыруның кыргый кышлар арасында таралуы ачыкланды.
Мөхтәрәм тыңлаучылар, сез Төркия авазы тулкыннарында соңгы хәбәрләр белән таныштыгыз. Газза ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек. Мөхтәрәм тыңлаучылар, бүгенге тапшыруыбызда фәлестинләрнең белемгә, мәхәббәтенә күз салырга тәкъдим итәбез. Аларның тормышы илаһи китап Коръән белән башлана. Алар Аллаһның үке әмеренә шулкадәр чын күңелдән колак салганнар ки, аларга тонналаган бомбалар ыргытылган, йортлары җимерелгән, гаиләләре шәһид киткән, үзләре дә яраланган, ләкин алар укудан баш тартмаган. Бу мәхәббәт 2023 елның октябреннән түгел, ә гасырлар дәвамында буыннан буынга тапшырылган мирас, гыйлем мирасы. Әйдәгез, нибары 365 квадрат чакрым мәйданлы дөньяның вөҗданына әйләнгән һәм һәр яктан бриллиант кебек балкучы Фәлестиндәге кечкенә җир кисәге булган Газзаның мәгариф мәгълүматларына күз салыйк. Газзада халык санының 70% качаклар яки качак чыгышлы кешеләр. Укый яза белү дәрәҗәсе якынча 97-98%. Бу шактый үсеп килүче илләргә караганда югарырак. Төбәктә якынча 2 миллион кеше яши һәм бик тыгыз торак пунктларга карамастан, Газза халкының Ислам университеты, Әл-Асхар университеты һәм Әл-Акса университеты кебек кыйммәтле учреждениелар бар. Башлангыч мәктәптә укучылар саны 95%-тан артык. Урта мәктәптә укучылар саны чагыштырмача югары һәм төбәк шартларына карамастан, университетларда студентлар саны мактауга лаек. Яшьләр күбрәк инженерия, медицина, мәгариф һәм компьютер фәннәре белән кызыксына. Фәлестинләрнең укуга мәхәббәте Коръәннең укы дигән әмереннән башлана дип әйткән идек. Әйдәгез, Израиль җимерекләргә әйләндергән Газзада укырга яратучы кешеләр белән танышыйк. Диварларында пуля эзләре булган ярым җимерек йортның балконында ак сакаллы карт кеше утыра. Ул балконның бер ягына Фәлестин байрагын элеп куйган, кулында Коръән, Аллаһ китабын укый. 2025 елның 9 августы бу көннәрдә геноцид үзенең барлык вәхшилекләре белән дәвам итә. Пуля аның гомерен үзәргә, дрон аңа бомба ташларга яки һава һөҗүме барысында юк итәргә мөмкин икәнен белеп, ул кулында китап белән утыра. Аның бердән-бер коралы гыйлем, Аллаһның укы дигән әмереннән башланган һәм кешелеккә тигезлек, гаделлек һәм ирек вәгъдә иткән гыйлем. 2025 елның августыннан тагын бер күренеш. Зәңгәр рубашка кигән кеше йөгерә. Ул буш су шешәләре тоткан. Ул 6 гаиләгә барлыгы 23 кешегә су ташый. Аның исеме Ганем Әл-Аттар. Ул профессор һәм тәҗрибәле юридик киңәшче. Геноцид башланганчы Ганемнең юридик ширкәте булган, күп кенә адвокат, прокурор һәм судьяларга ярдәм иткән, өйрәткән һәм аккредитацияләгән. Ләкин бернинди канунны да танымаган сугыш аның йортын да, бизнесын да җимергән. Ләкин белемле кешенең ярдәм сорауы һәр вакыт башкача. Ул Женева конвенциясының 55 һәм 57 статьяларында урын алган гражданлык хокуклары турында сөйли. Ач һәм сусыз калган халкы өчен дөньяның вөҗданын уятырга тырыша. Ганем түбәндәгечә дәвам итә. Алар йортларны җимерделәр, агачларны тамырдан йолкып алдылар, су кыюларын һәм суны туздан чистарту эшханәләрен бомбага тоттылар. Мин барысын да югалттым. Юридик консультация ширкәтем юк, белем бирү юк, эш урыннары юк, юридик эшләр, мәхкәмәләр юк. Алар барысын да юк иттеләр. Ләкин алар белмәгән бер хакыйкать бар. Мәхкәмә биналарын җимерделәр, ләкин гаделлек юкка чыкмады. Хастаханәләрне бомбага тоттылар, ләкин сәламәтлек саклау юкка чыкмады. Без барысын да яңадан торгызачакбыз. Элеккегә караганда көчлерәк итеп төзиячәкбез. Бу рәхимсезлектән кичергән кайгы, хәсрәт һәм гаделсезлеккә карамастан, без туган җиребезгә, сөекле ватаныбызга тугры, без нык һәм тәвәккәл. Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ белән ант итәм, Аллаһ белән ант итәм. Хәтта бөтен Газза җимерелсә дә, хәтта бер генә малай һәм бер кыз калса да, алар үсәчәк, өйләнешәчәк һәм Газзаны торгызачак. Без Аллаһтан башка бер кемгә дә баш иячәк түгел.
2026 елның 23 гыйнвары Норвегия табибы Матс Гилберт кулында БМО документлары белән сөйләшә. БМОның соңгы хисабы буенча Израиль Газидәге барлык 10 университетында юк иткән. Барлык соннар да БМОның хисапларына нигезләнгән. 63 белем бирү учреждениесенең бинасы тулысынча җимерелгән. Мин Гази шәһәрендәге Әл-Асхар университетында кунак профессор идем. Университет бөтенләй юкка чыккан, күп башлангыч мәктәп һәм колледжларда шул ук хәлдә. Газидәге университетларны, лицейларны һәм башлангыч мәктәпләрне юк итү Фәлестин халкын өметеннән мәхрүм итү, аларны бирелергә мәҗбүр итү планының бер өлеше. Буларның барысы да Фәлестин халкын колонияләштерүгә һәм аларны җирләреннән куып чыгаруга юнәлтелгән бик системалы, башкача төрдәге геноцидның бер өлеше. Әйе, вөҗданы булган кешеләр Газидәге геноцидның бер яклы түгеллеген беләләр һәм аңа каршы көчле тавыш күтәрәләр. Ләкин Гази халкы мәгарифне юк итү дә геноцидка каршы да шул ук ныклык һәм тәвәккәллекне күрсәтә. 2025 елның 25 декабры бу урын Әш-Шифа медицина комплексының җимерек ишек алды. Фәлестин сәламәтлек саклау министрлыгы 168 фәлестинле табиб өчен чыгарылыш кичәсе үткәрде. 2026 елда 230 яңа чыгарылган табиб ант итте һәм һөнәри бурычларын башкара башлады. Алар белем алуларын уңайлы бүлмәләрдә, тыныч китапханәләрдә һәм тәртипле сыйныфларда тәмамлаган студентлар түгел иде. Алар әле укыган вакытта университетлары һәм йортлары бомбага тотылган һәм гаиләләрен югалткан яшьләр иде. Яңа чыгарылган укучыларның берсе доктор Иззеттин Лулу булай дип сөйли: "Без ашыгыч ярдәм бүлмәләрендә нәкъ менә шушы урында, Шифа хастаханәсендә, хәзерге урыныбызда камалып калдык. Мин бер кулым белән кешеләрнең яраларын бәйләдем, икенчесе белән басып торырга тырыштым. Шул вакытта ашыгыч ярдәм бүлмәсендә йөрәккә күтәрә алмаслык иң авыр хәбәр алдым. Гаиләмнең 20 әгъзасы бер үк вакытта шәһид китте. Әтием җимереклекләр астында калган иде. Мин уртаклашкан хикәя минеке генә түгел. Бүген без бу платформада басып торабыз һәм һәрберебезнең югалтуы бар. Бу югалтулардан без шуны аңладык: табиб белеме белән генә түгел, сабырлыгы һәм тирә-юньдәге бар нәрсә җимерелгәндә дә нык тора алу сәләте белән дә билгеләнә. Фәлестин укытучылары түләүсез дә эшләделәр. Алар чатырларда һәм онлайн укыттылар. Класстагы һәр бала үз баласы кебек иде. Аннары 2026 елның 6 гыйнварында Берләшкән Милләтләр Оешмасының Фәлестинне качакларга ярдәм итү агентлыгы 571 Гази кешесен эштән азат итте. Аларның килешүләре өзелде. 2026 елның 10 гыйнвары Газидән һәм мәктәбеннән китәргә мәҗбүр булган Дуа исемле укытучы укучылары белән хушлашып тавышлы хәбәр җибәрә. Хәерле иртә 9 сыйныф, хәлләрегез ничек? Яраткан укучыларымны сәламләүне сагындым. Дөньядагы иң татлы, иң гаҗәеп укучылар. Мин сезнең һәрберегезне сагындым. Сезнең белән сөйләшүне, сезнең татлы йөзләрегезне сагынам. Сәяхәт көтмәгәндә килеп чыкканга күрә хушлаша алмаганым өчен гафу итегез, зинһар. Мин сезнең һәрберегезгә иң изге теләкләремне юллыйм. Киләчәк көннәрегез тагын да яктырак булсын, Аллаһ теләсә. Сезгә киңәшем, белем алудан һәм белем эзләүдән бер кайчанда баш тартмагыз. Субханаллах, һәрберегез гаҗәеп, һәрберегез үз юлыгыз белән үзенчәлекле. Киләчәк сезне көтә. Шуңа күрә яшәгән шартларга бирешмәгез. Вакыт узу белән язмыш сезгә елмаер. Шуны онытмыйк, Гази Британия колониализмына да, Израиль яулауына да каршы торган җир. Ул Фәлестин көрәшенең нык гаскәриләренең ватаны булганга күрә намус җире буларак билгеле. 767 елда ислам тарихындагы иң бөек галимнәрнең берсе, шулай ук имам Шафигый буларак та билгеле булган Мөхәммәд бинт Идрис бинт Габбас Газидә туган. Бу данлыклы җирдә яшәүчеләр ата-бабаларыннан алган белем мирасын һәр яклап саклый. Газа ачлык шартларында ныклык, ихтияр көче һәм кешелеклелек. Ногайча нәсихәтләр.
Bek sıyırlı tınlavuşlarımız buyma em 4 manevi maraz em darisi baresinde söz bardıramız. Kalbimizde bazı zaman biley berip tolturgan, marazlardan törtünçüsü suyuzan marazı bolgan. Suyuzan degen maraz, baskalardan etkenini yamanlıkka yorap, teris körgön al bolgan. Yaman karav bir ademge daim tabiat bolsa, yaman yoravga yolak tabar tabbas ol adem, hemen yaman oylavga yengil em azir bolgan. Yakşı aller körse tagı, sosunlardan em yamanlıkka yoruyak yakşı gargan. Eğer birevde bir kusur kıravuysa ol insan, 10 tane ilgiliğin tez okmutup yabavigan. Müslümanlık terbiyası sosu kepte bolmagan, Müslümanga yakışkan, yakşı oy em senin bolgan. Bir ademdin esinde eğer yakşı pikir bolsa, su ademdin yaşavı bastan uşka yanlangan. Hakikatka karasak, Rabbimizden bizlerge emir bolgan tuğra al, baskasının akında neler körsök ne bilsek, erülükke yorap, iyilik ben eslev bolgan. İnsan erkimdi daim özünden büyük bilse, sosu al ol ademge, şeref bergen, ullu etken. Başkalardan hakkında yaman oylasa insan, aslında öz nefsinin yamanlığından bolgan. Ne gedese bir insan, özü yaman bolmasa, başkalar baresinde yamanlık van oylamagan. Erkimlerdi er daim özü biyalasından karap görgönü üçün, özü taza köngüllü bolalmaganı üçün, başkalardan etkenini er daim yaman bilip, sosu insanlarda tagı yaman eken dep tanıgan. Arı insandan esinden er daim erülük, yaman insandan daim yaman oylavlar şıkkan. Na sebepten başkalardan hikmetini, maksatını bilmegen bir isini, arı insan yamanlıkka eş bir zaman yoramagan. Nav karavman oylaganda, yalgız özü zamanında yaşaganlardı tuğul, burungu zamandaki alimlerdi insanlardı, yamanlıkban oylasa, nav em suyzan bolgan, suyzan marazı tagı, maddi manevi betten, yamagat tınçlığına, halklardın huzuruna, savlay üykön zarar bergen, ziyadası erkimdin, özü nefsinin bäri avız tətini bızgan. Suizan Allah betten bizlerge yasak bolgan. Hüsnüzan emir bolgan. Hüsnüzan degen al
Başkalardan hakkında arı oylarman oylap, yaxşı yoragan al bolgan. Bazılardan etkenleri aslında üşünlü yamanlık bolsa sosunlardan yamanlığın aşkerege şıgargandan kaşılsa yaxşı bolgan. Nege dese bir yamanlık iyilik perdesinde saklı kalıp turgan bolsa, perdesi yırtılmasa, sosu mümindin etkeni islegeni bir küne, başkalarga aytılmasa, küneler, yamanlıklar bir orunda kala berip, başka yakka şaşramasa, sosu adem bir yaktan etken kusur künesimen insanlardan uyalsa, inşallah ol adem özünü tap düzeltip, arülüke avusar. Hatta malum bir al tağı er daim bir adamga sen arüsün degende arı bolganı, sen yamansın yamansın degende yamanlaskanı, köp körülgön al bolgan. İstengen bir küne eğer perde yırtılıp meydanga çıkarılsa, sosu adem ol zaman, battı balık yan keter, bol yak boldu zaten, endi erkimler bilip yatır dep, uyalıvı ketip, başka künelerde hem azat işlevge baslar. Endi ey nefsim benim. Nav hakikatlar sebep, sen başkalardan hallerini yaxşı oyla, yaxşı yora, bari oyun fikrinde gözelleştir, gözel et. Gözel bil, gözel ayt. Ta yaşavında er daim tetim bolsun, tetti tap. Sağlıkla kalınız. Nogayça nasihatler. Muhterem tыңлаучылар, Türkiye Avaz Radiosu'nun Tatar tilindäge tapşırulary şuşanyň bilen ahyrına yakınlaşdy. Bizning programma her gün Türkiye hem Qozan wagty bilen gündizgi saat 1-de 16 metrlik kıska dolqanyň 17615 kHz ýaşlygyndan Türksat 3A hem Türksat 4A ýerçinleri bilen 3 tapqır w.trt.com internet adresi aşa hem kısa telefonlarynyň TRT Dinle taňla goşumtasyndan What is radio kanalyndan tapşyryla. Älige biz sizning bilen sobullaşabız. Efirde kelesi şuraşuğa kadar.